Әнгам Атнабаев, Үч почмак, Гүзәл Яппарова укый. Бу дөньяда бер син генә түгел, сине яратучы миндә бар. Тик мин генә түгел, тагын берәү, син яраткан кеше, ул да бар. Аның өчен бәлки сине түгел, башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең, мине артык дисең, мин әйтәм, аны артык дим. Бу мөхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне һаман кабатлый. Үзең яратмаган, сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Гомер юлын башлап икәү уза, юл чатында кала өченче. Бернең бәхте икенчегә кайгы. Кайгысы бәлки сөенче. Язмыш белән өч йөрәкне шулай шәкәштерә гыйшык юлында. Бу дөньяны түгәрәк диләр. Юк, түгәрәк түгел. Өч почмактан тора бу дөнья.